Исәміз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Шоллыга республика президенты килде. Рөстәм Миңнеханов Түбән Кама гидроэлектростанциясының 40 еллык уңайыннан стела ачу тантанасында һәм КАМАЗ заводында алюминий мичкәләр җитештерүен ачуда катнашты. Олимпийский спорт комплексының капиталь төзекләндерүгә 300 миллион сумнан артык акча бүлеп биреләчәк. Быелгы уку елында бассейн ремонтка ябылмый. Шолода Түбән Кама гидроэлектростанциясының 40 еллыгы хөрмәтенә төзелгән стеланы тантаналы рәвештә ачтылар. Әлеге композиция ГЭС бистәсендә гидротөзүчеләр урамы һәм Хөсәен Ямашев бульвары киселешендә урнаштырылган. Истәлекле монументны ачу тантанасына Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов килде. Если бы вот этих энергетических мощностей, как Нижнекамский ГЭС, не было, и КАМАЗ, и Нижнекамск нефтехим, и другие предприятия, они, конечно же, бы не могли появиться. Это огромный труд людей, которые вот фамилии которых ветераны сами определили. Они увековечены, и, конечно же, мы всегда должны это помнить. 40 елдан соң оешмада төрле елларда эшләүчеләр тантаналы вакыйгага җыелды. Алар хезмәттәшләре һәм дуслары белән күрешеп, истәлекләрне яңартты. Без монда торгач бик тә сөенәбез моңа. Кемнең башы уйлаган моны бик зур рәхмәт аларга. Сәламәтлек бирсен. Эшләрендә уңышлы булсыннар. Рәмзия Миннестукаева эшли башлаганда аңа 30 яшьтә булмый, ә хәзер инде ул 90-нчы дистәне ваклый. Барысы да хәтердә ди ул. Сыму 4-дән эшли башладым. Аннан соң Трезгидрострой төзелгәч, ул мине чакырып алды да мин анда икенче кеше булып бардым. Канцелярский бөтен кадровый эшләрне алып барга, изак эшләдек бергә. Иң бәхетле көннәр. Түбән Кама ГЭС төзүчеләренең монументы биеклеге 10 метр ярым. Стел төзүенә 12 миллион сум акча киткән. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Рөстәм Миңнеханов КАМАЗ заводында алюминийдан ягулык мичкәләре җитештерүне ачуда да катнашты. Моңа кадәр әлеге мичкәләр чит илдән кыйммәтрәк бәягә кайтарылган. Өстәвенә үзебездә җитештерелгәне чирүгә тиз бирешми һәм янгын куркынычсызлыгы ягыннан да отышлырак. КАМАЗ заводының акционерлар җыелышында киләчәккә планнар да билгеләнде, зур өметләр экспортка баглана. Төркмәнстан һәм Вьетнам белән контрактларга кул куелган инде. Бу илләр 2000 йөк машинасына заказ ясаган. Олимпийский спорт комплексының капиталь төзекләндерүгә 300 миллионнан артык сум акча бүлеп биреләчәк. Быелгы уку елында бассейн ремонтка ябылмый. Бинада агымдагы төзекләндерү эшләре генә башкарылачак. Шунысын әйтергә кирәк, 2 ай элек ата-аналар социаль челтәрдә спорт комплексының аварияле хәлдә булуын язганнар иде. Бассейн ябылырга мөмкин дигән сүзләр дә йөрде. Бу сорау белән ата-аналар шәһәр башкарма комитетына хат та юлладылар. Олимпийский җитәкчелеге бәйсез экспертиза үткәрергә карар кылды. Белгечләр июнь ае дәвамында спорт мәктәбен тикшерде. Ниһаять экспертиза нәтиҗәләре билгеле булды. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Мы получили вот сегодня, значит, заключение по результатам обследования технического состояния. Имеются дефекты, они имеются и повреждения, пришедшие к снижению несущей способности, но отсутствует опасность внезапного разрушения. Спорт комплекс директоры шатлыгын яшерми. Ул үзе дә олимпийскида чыныгу алган кеше. Биредә тренер булып эшләгән, хәзер 10 елдан артык спорт мәктәбен җитәкли. Олимпийский икенче туган йортым кебек ди. Туган йортыңа куркыныч янамы икәнлеген белү зур бәхет. Вот этот результат, он, как говорится, дал нам не спокойствие, а уверенность, что ничего страшного не должно случиться. Казанның тикшерү институтыннан килгән белгечләр спорт мәктәбендә ай башыннан эшләде. Түбә, дивар, терәк колонналарын тикшергәннәр. Әлеге тикшерү өчен Олимпийский 170 мең сум күләмендә акча тоткан. Үз көчләре белән ел саен агымдагы ремонт эшләрен дә башкаралар. Вот это, значит, мы подкрасим, подмажем. Опасности разрушения вот это нет. Агымдагы төзекләндерү эшләре киләсе атнадан башланачак. Ремонт 15 августка кадәр төгәлләнергә тиеш. Шулай да бинага капиталь ремонт кирәклеге көн кебек ачык. Сегодня вот я говорю, что уже озвучено и городскими властями, значит, что он попал в реестр, все уже, как говорится, тянуть больше нельзя.
Капиталь ремонтка 316 мең сум күләмендә акча бүлеп биреләчәк. Төзекләндерүнең төгәл вакытлары әлегә билгеле түгел. Директор фикеренчә, ремонт уку елы төгәлләнгәннән соң башланачак. Фәридә Сабирҗанова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Шикәр авырулы балаларга инвалидлык процедурасы гадиләштерелде. Бу хактагы документка Россия премьер-министры Дмитрий Медведев кул куйды. Документ нигезендә инсулинга бәйле балаларга 18 яшь тулганчы инвалидлык таныклыкларын раслап тору кирәкми. Моңа кадәр андый диагнозлы балаларга инвалидлык категориясе 14 яшькә кадәр билгеләнә иде. Әмма 14-18 яшьләрдәге авырулар ата-аналарга һәм табибларга даими ярдәмгә мохтаҗ. Гормональ үзгәртеп кору физик һәм эмоциональ йөкләнеш фонында кандагы шикәр дәрәҗәсенең кискен тирбәлүенә бәйле рәвештә алар үз-үзләренә хезмәт күрсәтә алмый. 8680 бала быел беренче тапкыр мәктәп бусагасын атлаячак. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит республика күләм акциясе кысаларында беренче сыйныфка укырга керүчеләр шәһәр предприятиеләре башлангычы белән сертификатларга ия булачак. Аларны тантаналы төстә тапшыру чаралары башланды инде. Шундый бәйрәмнәрнең берсе Бумажник балалар мәдәнияте сараенда үтте. Биредә Катыргы кагаз комбинатыннан 250 балага сертификат тапшырылды. Менә алар бәйрәмнең кадерле кунаклары, булачак беренче сыйныф укучылары. Алар өчен генә җылы котлау сүзләре яңгырый һәм әлбәттә бүләкләр тапшырыла. 1000 сумлык сертификатка уку язу әсбаплары алырга мөмкин булачак. Примите наши маленькие, но они ценные эти подарки, потому что они от души нашего коллектива, от работников комбината. И мы желаем вам, еще раз, я повторяюсь, успеха, удачи, терпения и всех благ. Добрый путь. Сертификатлар барлыгы 250 балага тапшырылды. Аларга беренче сыйныфка баручылардан тыш күп балалы аз керемле гаиләдә тәрбияләнүчеләр, физик мөмкинлекләре чикле укучылар да ия булды. Гаиләдә төрле хәлләрдә була. Барлык акчалар да җитеп бетмәй. Бу акция бик әйбәт, бөтен кешегә дә булыша ул. Я мама особенного ребенка, и я очень благодарна, хочу выразить признательность за внимание и заботу, помощь, которая действительно очень важна для наших семей. От имени всех родителей, детей с ограниченными возможностями, спасибо огромное. Тантаналы өлештән соң балалар һәм аларның әти-әниләре маҗаралар дөньясына чумды. Әкият геройлары аларны белем иленә сәяхәткә алып барды. Фәридә Сабирҗанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстанда бакчачы көнен билгеләп үтәргә җыйналар. Республика Дәүләт Советының экология табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты утырышында бу хакта карар проекты тәкъдим ителде. Проект нигезендә бакчачы көне бәйрәмен елда сентябрьнең 1нче шимбәсендә билгеләп үтү тәкъдим ителә. Депутат Валерий Власов бакчачылыкның республикада масса күләм социаль күренеше булуын искәртте. Татарстанда 1000-нан артык бакчачылык берләшмәсе исәпләнә. 1 миллионга якын кеше үзен бакчачы дип саный. 540 меңгә якын шәхси ярдәмче хуҗалык исәпләнә, аларда яшәүчеләр шулай ук бакча тота. Комитет утырышында катнашучылар Дәүләт Советы карар проектын хуплады. Бу мәсьәлә парламентның июль сессиясе көн тәртибенә кертеләчәк. Бүгенге менә шулар, мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Успей! На горячую скидку 50%. Норка 39 тысяч, Мутон 8 тысяч. С 28 по 30 июня в ДК КамАЗ. Многопрофильная клиника Медхан. Это высококвалифицированные специалисты андролог, уролог, гинеколог, современная лаборатория, УЗИ органов и сосудов, процедурный кабинет. Клиника Медхан. Московский проспект 52 20А. Телефон 45 02 03.